26 яшьлек Бөрьян районы Аскар авылы егете Динар Ганиевтә йырга һөю тойгыгы бала сактан уяна. 2нче сыйныфта укып йөргән Динар гомерендә беренче тапкыр Иске Субхангылда үткәрелгән фольклор фестивалендә катнаша һәм сәхнәгә сыгып хушлашу йырын башкара. Шул йырды йырлагандан һуң миңа почетный грамотамен бүләкләнделәр инде мине. Һәйбәт башкарган өчен дип, шул вакыттан һуң мин йырга нисегәйтәм һөюем уянды һәм шуннан башлап йырлай башладым. Мәктәпте тамамлагач та Динар үз теләген тормышка ашыру ниятендә Учалы яктарына юл ала. Учалы музыка сәнгате училищеның йыр бүлегендә Рамил Гыймранов классында укый. Катыны Лүзә менән дә шунда таныша һәм матур гаилә кура. Талантлы егетте сихри, хис тойгыга бай, йыр дөньяһы тулыһын сарбай. Динардың күңеленә башкорт халык йырдары ла популяр йырдар да якын. Олы буын кешеләре булганда шуларга карап халык йырдары йырлайм, яшьләр өчен эстрада йырдарында башкарам инде. Икән бергә. Иң яраткан йырың? Иң яраткан йырым Сарман. Динар безнең республикала киң билдәле авторларын әсәрләрен башкарып кына калмай, ә үзе лә йырдар иҗат итә. Әлеге көндә уның 15-кә якын үзе иҗат иткән йырдары әленнән-әле Идел башы төбәге һәм күрше район сәхнәләрендә Юлдаш радио тулкынында яңгырай. Укыган тан алып йырдар иҗат итәм, сүзләрен күп кенә китап, журналлардан карап, шигырьләрне карап алам да, күзләрен язам инде. Һәләтле кеше бөтә яклап һәләтле, дип юкка гына әйтмәгәндәрдер. Динар үзе яшь булуга карамастан, киләһе буын вәкилләренә лә йырга һөю, тәрбияләү, яңа талантлар асу максатында әүдем эш алып бара. Ул безнең лицей-интернатта вокал студияга алып бара. Һәм бик уңышлы гына эшләп килә ул студия. Шуныга бер дәлил булып, менә күптән түгел безнең Белорет халкы ошо залда безнең мәшһүр йырчыларыбыз Абдулла Султанов, Флюра Килдияроваларның уникаль тавышларын тыңлап куандык. Шулай бит инде. Менә шул концертта булган кешеләр шаһит булгандыр инде. Уның укучысы, Динарның укучысы, 6-нчы сыйныф укучысы Динар Насибуллин да катнашты. Һәм Флюра Килдиярова уның шундай матур тавышына хокланып, буласа Абдулла Султанов дигән баһа бирде. Эҙләнеүсән, ижадында яңы үрдәргә ынтылыусан Динар Ганиев үҙ көсөн республика кимәлендә үткәрелгән йыр бәйгеләрендә лә һынап карай. 1996 елдагы Ирәндек моңдары конкурсында финалга үтә алмавын тиешенчә кабул итеп, 97 елда шул конкурста тагы катнаша. Үҙенең ныҡышлылығы, тырышлығы арҡаһында Ирәндек моңдары 97 дипломанты исемен яулай. Шуннан һуң яйлап, шул халык йырдары конкурстарында катнаша башладым. Һәм Учалда үткәрелгән Абдулла Султанов исемен арналган башкорт халык йырчылар шунда катнашып, 3нче урында яуланым инде. Безнең Идел башында үткәрелгән бер сарала Динар Ганиевтың катнашлыгынан тыш үтмәй. Һәр береһендә яшь йырсы яңынан-яңы йырдар менән сыгыш яһай. Репертуарының байлыгы 15 октябрь көнне Кала мәдәният һарайында Мөхәббәттән яралган моң исемле йыр кисәһен оештыруда төп этәргечләрнең береһе булуга шик юк. Унан тыш, Динар иҗадын аңлап, уны артабан үстерүдә баһалап бөткөһөҙ роль уйнаган дустарға бай кеше ул. Бұл концертты оештыруда миңа ошо мәдәният һарайында эшләгән якын дустарым, коллегаларым дип әйтәм, бик зур ярдәм күрһәтәләр. Музыканттарыбыз мына Михаил Котов, художественный редактор Людмила Геннадьевна Малаканова, Артур Рифатович Ибрагимов, безнең директорыбыз, һәм мәдәният бүлеге мөдире Зәлифә Әхмәдия кызы Аглямова бик зур тырышлык ярдәм күрһәтәләр инде. Тамашачылар да бик канәгать калды. Концерт тамамланды. Тагы бер яулаган иҗади үр артта калды. Ә Динар иһә киләсәккә яңа пландар менән яшәй. Без дә уның һәм тамашачылар теләкләренә ихлас кушылабыз. Динар Ганиев. Uzun köy barıngı geceri xşanı
Күбрәк булган шундай еллар, һәм башкортлар, татарлар йыелган, үзебезнең мәдәният үсен дип өмет итәбез инде. Динарга киләсәктә нинди теләкләрегез бар? Бар уңышлыклар инде, нимә теләйек инде. Шул үзең мәдәният үстерһен, шулай дип үзе лә заниматься итсен, онытмаһын. Үзе телен балаларга күбрәк китерһендер, өйрәтсендер. Һәм уңыш теләйбез инде. Яхшы, бик һәйбәт, матур. Шулай дәвам итһен. Мондый яхшы талантлар бездә күп икән. Булсын шулайрак үстерһендер. Концерт безгә бик охшаны. Динар Ганиевка зур рәхмәт әйтәбез. Алдагы киләсәктә аңа шул иҗади уңышлар теләбез һәм һәр вакытта безне шулай куандырып, үзенең йырдарын шатландырып торган Динарга күп итеп рәхмәт. Бүгенге концерт безнең ел башында башкорт мәдәниятенең һүнмәгән илкәвен ифат итте. Һәм Динар Ганиев киләсәктә күрдәләргә мөмкин, киләсәктә 10 еллыкта, бәлки уннан да киләсәктә бит ысын йондык булып балкыясак. Безнең республикала, бәлки республика институтларынан тыш та балкыр дип өметләнәм һәм өметләнмәйм. Менә күрдәләйм. Шул дип уйлыйм һәм шул дип уйлыйм. Нинди теләкләрең бар? Динарга минең иҗат юлында туктап калмаска, ошо беренче иҗат кисәһе аның беренче баскыч булып калган. Һәм ошо баскычтан бар тик үрләргә. Һәм иң бөеккә менеп еңү факелы кулына тотырга. Сәхибә Ишбулдина, Сергей Денисов, Белорет телекомпания.